Bugün artistlar mana shunday motor жерде artistlar kunun bayram etirga deb yig'ilashaqlar. Sıklandırgıç. Bik motor jir. Nanda alar üçün sabun kırılgan. Şuşma kafesinde artistlar mana shunday bir kunga jiyila. Nechik deb aytik? Bu gün artistlar günü deyip atalар. Artistlar күні, иә. Міне хауа тұрышы шушындай салқын болуына қарамастан, міне меңа қарап көре аласыз, фәнил вообще. Дубайға барған кебек. Елда артистлар белән шулай җыелышырга тырышабыз, мотор иттереп аралашабыз, сөйләшеп утырабыз, һәрбер кешенең үзенең яңалыкларын сөйли, киләсе елга менә шушы концерт сезонына булган планнарны сөйләшеп, бергәләп мотор гына әңгәмә корабыз. Бүтән максат шул. Бер-беребезне хотя бы елга бер эштән тыш күрергә аралашырга. Былай көннәрен үзегез билгелисезме? Елда бер көнгә туры киләме ул? Елда бер көнгә туры килми. Менә мәсәлән, узган елның 31 июль көнне булды ул. Шундай җәйге эссе көндә бу инде Зеленодольский ягында без мотор гына җыелыштан икәнсе, инде вообще урамда бассейннар кереп, мотор иттереп ялый иттек инде без. Гадәттәге мотор ялый беләбез. Артистлар ялый белә дисең. Теге эшләгәнгә караган ялыбызның моторы килеп чыга. Кайбер кеше вообще уйлый инде, моны хәтта эшләмисез дә буга бит инде, сез моны хәтта ялый иттерә дип. Яра шутка шул иң күңеллесе инде бер-береңне күрү, аралашу, вообще менә шул яңалыклар сөйләү. Алдыга көнгә планнар кору. Да, алга планнар кору. Элемтәрен югалтмау инде ди. Кешеләр белән аралашып тормасаң бит ул. Кайбер кешеләрне үзендә белеп бетермисең, мәсәлән, төрле. Безнең профессия бит ул киң. Кайбер чакта безнең командага яңа артистлар да килгәли, алар белән дә аралашып, менә булай концертларда күрешәсең, анда бит инде сәлам, мин Фәнил, мин Айрат кына диясең дә, шуның белән шул бер-береңне якынрак белеп бетереп булмый. Кемдер яңа алып баручы буларак килгән икән, әгәр дә үзен ул артист итеп саный икән, без андыйларга бер кайчан да каршы килмибез. Молодцы, киләләр, мотор гына безнең белән ял итәләр. Без аны кем икәнен беләбез дә инде, андары киләсе елга үзебез уйлыйбыз, инде чакыргамы юкмы икән. Анда тамадалар, җырчылар примерно ничә кешегә җыела? Biz гадәттә 30лап кеше җыела идек, ләкин быел аны хәтле булмас. Иң кызыгы, без аны среда көненә дип планлаштырдык инде әле. Среда көненә кешенең эше булмас дип. Датасын карамаганбыз, оказывается 8:08 мотор дата дип күп кенә менә алып баручылар. Бүген туйлар, анда Instagramдан карасаң анда бик күп туйлар бар икән, без аны турында уйламадык. Но бер нәрсәгә булуына карамастан, менә Фәнилнең дә эше бар, минем дә эше бар, эшне тапшылап барыбер килдек, чөнки елга бер күрешү, любой эштән дә кадерлерәк дип әйтәбез инде. Шуңа күрә безнең өчен бу мөһимрәк. Менә бу ничәнче ел рәттән оештырасыз сез моны? Мин мәсәлән шәхсән үзем 4 ел шушы мәҗлесләрдә булганым бар. Беренче ел менә быелны мин беренче тапкыр үзем җыеп карадым артистларны. Алар өчен киләсе елга бәлки Фәнил үз кулына алар елда менә шулай бер-береңә мәтәлчек аткан кебек бер-беребезгә биреп барабыз шушы эстафетаны. Артистларны җыю булай авырмы? Авыр. Авыр. Вообще авыр. Килмиләрме? Эндәшмиләр килмәү. Аларга язасың, алар берсе дә җавап бирмиләр. Шунысы гына менә авыр. Сез журналист буларак үзегез дә беләсездер, хәлегез ничек берәр яңалык сөйләгез дип язсагыз да, шунда да атналар буе язмый торган. Вакыт табылмый, әйме? Вакыт таба алмыйлар, белмим инде. Һәрбер кешенең үзенең проблемасы дип әйтәбез. Шуңа күрә бүген үзенең гаиләсе, мәшәкатьләре, планнары, шуңа күрә. Шуңа күрә бүген план шундыйрак куелды. Кемнең вакыты бар, кемнең вообще күрешәсе килә, кем күрешә ала, пожалуйста, килегез, менә шушында урыны билгеләнгән, вакыты билгеләнгән. Кемнең теләкләре бар, шуларны чакырып Әйтеп китегез инде адресын. Бу Нариманова урамы 15нче йорт. Менә сез моның вакытын 4-кә билгеләдегез бит инде, әйме? 4-кә билгеләдек. Әле беркем дә күренми. Менә икәү генә күренә. Без аны алдан белдек, 4-кә билгеләп, безнекеләр 5-кә җыелсалар, Аллага шөкер, тагын астына утырырлык булса, шуннан да яхшырак булмас. Беренче килгән кеше Фәнил. Ни сәбәпле беренче килдең? Чөнки ул пунктуаль, ул бит алып баручы кеше. Алып баручы кеше бит инде кунакларга караганда алдана килгән. Алданрак кайтып китәсеңме? Юк, кайтып китмим алдана. Алып баручы бит ул. Ул бит иң соңгы булып кайтты. Юк, шунда ки мин монда килгәнем бар инде, бу Язилә кафесында эшләгән дә бар, ашарга да килгән бар. Монда парковка белән бераз проблема. Шуңа күрә мин алдана килдем. Берәр нәрсә сөйләргә әзерләнеп килдеңме алдан? Юк, монда җирдә без күбрәк тыңлап кына торабыз. Кем сөйли?
Анда берәр сөйләүче кеше була инде. Сөйләүче башлана ул. Хәзер Раяз Аманда килеп җитсә, җырлыйлар әйме? юк, бу ел начарламыйбыз да, биймибез дә, сөйләмибез дә. Раяз килеп җитсә, үзе урыннан куя ул. Син сөйлисең, син сөйләмисең. Аха. Анда тапакыра тора иде. Ярый. Елмайып өлгәргә кирәк булган дип. Аха, күңелле яллар сезгә. Рәхмәт. Менә дуслар Ильина килде. Мерседес машинасында. Ләкин куярга урын юк аңа.